Башкаланың транспорт комитеты хезмәткәрләре бүген үз эшен Толстой урамыннан башлады. 4 автомобильгә йозак куйдылар. Сары төстәге махсус җайланманы машиналарның алгы тәгәрмәченә урнаштыралар. Блокиратор түләүле парковкадагы дәүләт номерлары салдырып калдырылган машиналарга куела. Транспорт комитетында белдерүләренчә, кагыйдәне күп очракта уку йортлары янындагы автомобиль кую урыннарында бозалар. Точки рейда, они не определены. Рейдның маршруты алдан билгеләнмәй, шәһәрдәге һәр муниципаль парковка тикшерелә. Номерсыз машиналар уку йортлары янында күп була. Димәк, студентлар кагыйдә боза. Блокираторлар куя башлыйбыз дип шәһәр хакимияте дүшәмбе көнне үк кисәткән иде. Кагыйдә бозучылары инде кимегән. Мәсәлән, бүген Ирек мәйданында намуссыз машина йөртүчеләр ачыкланмады. Блокираторны салдыру өчен анда язылган номерга шалтыратырга кирәк. Инспекторлар 10 минут эчендә килеп җитеп, махсус җайланманы алып куярга вәгъдә итә. Блокираторны үзеңә алырга маташу исә тыела. Булай эшләгәндә сез машинагызга зыян да китерә аласыз. Инспекторлар килгәч, машина хуҗасына беркетмә төзи. Кагыйдә бозучыларга 2500 сум күләмендә штраф салына. Машина йөртүчеләрнең күбесе бу яңалыкны хуплый һәм аларда парковкаларда номерсыз автомобильләрнең кимүен сизгән. Я думаю, меньше станет, но по городу проехал. Кагыйдә бозучылар кимер дип уйлыйм, бу инде бүген үк сизелә. Мин монда бернинди проблема күрмим. Машина алырлык хәлдә булган кеше парковка эшеңне түли ала бит инде. С одной стороны, правильно. Бер яктан бу бик дөрес алым, икенче яктан кешеләрнең штраф түлисе була, ләкин алар үзләре гаепле бит. Парковкалардагы номерсыз машиналардан эшмәкәрләр дә еш зарлана. Безнең клиентларның автомобильләренә урын калмый диялар. Рәсми мәгълүмат буенча, түләүле машина кую урыннарындагы 10 машинаның 9-ы кагыйдә бозучыларныкы. Транспорт комитеты рейдларны көн саен уздырырга җыена. Илгиз Шәкүров, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа Гасыр каналы.